Кыю мәшет. Mından da naşarlak haller bulali. Benim babam en ağır halden de şu yolun tabıp buladı beyte tırgan idi. Tövbede tamak yağın kaygatu kıyanarak. Звезды голубые над крышей дома. Agar birer antenini jimirib qo'ysam. İşlerin naşar senin mırao. Oho! Sen anda narsa işleysen? Mırao! Mene televizor antennaların karavullayım. Mene bu işke bir kızak uğutlediler. Gündem mene. Şenki mina 25 taş baş yok.
30 алабуға балығы бирешеклер. 30-ны? Нишләп алай булгач бик аш кыяфәтле күренәсең? Сиңа астан гына шулай күренәве. Морау! Әйдә төш монда, сыйлыйм үзеңне. Юк, булдыра алмыйм. Эш урынымны калдырырга ярамый. Карагыз әле. Карагыз, Морау җан түбәдән чыга алмый заплана. Вау! Нәрсә чыркылдашканыгызны үзегез дә белмисез. Морау җан телевизор антенналарын саклый. Нишләргә соң? Тормышымны ничек саклап калырга? Бабай үзе минем урында нишләр иде икән? Морау җан! Нәрсә булды? Нәрсә? Сөйлә! Карым түбәдә зур мәче утыра. Ах, мин әйтәм. Эләктерәм мин моны иртәнге ашка. Исемә төште кинәт. Минем сыр белән бутербродым бар икән бит. Карана ничек батыр син, Нәрсә? Каравыллау вакытың бетте дәмени? Барарында утыру тойдарда. Менә бераз хәрәкәтләнеп алыйм дип, каргага утырып төштем әле. Кара син аны. Ничек тәвәккәл. Шулай да дөрес әйткән минем бабай. Кайчагында иң кыен хәлдән дә чыгу юлын табып була икән. Фильм Яңа гасыр телерадиокомпаниясының Дубль видео студиясында тәрҗемә ителде.